Selam kızlar. Bizden yaz җитә, demek hazır bizning naq vaqti әзерләнә башларга. Бүген без sizin белән эш мускулларын ныгытабыз. Киттек. Киләсе күнеге ятып эшләргә торганда сулышны чыгарга онытмагыз. Бүген без ясаган барлык күнегүләр дә эш мускулларына көрәшә. Һәрбер күнегүне 4 подход 15-12 тапкыр ясарга кирәк. Киләсе күнегү безнең скалалар. Сулыш турында онытмыйбыз. Киләсе күнегүдә кулларда күтәреләбез. Арка туры булырга тиеш. Иң ахырдан умыртка баганасын тарттырыр өчен мәче кебек сузылып куябыз. Бу күнегүләрне көн сайын төшәсәгез, 8 мартта эшегез тигез булачак.